Alдағы құтлау сәлемін біз Татар Сайман авылына yollayбыз. Бүгін өзінің 60 яшьлек юбилейлы туған көнен хөрмәтле милләттәшебез Наилә Саид кызы Аблязова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Сызрань шәһәреннән бер туган сеңлесе Сания апа, Румия апа һәм Хадиша апа котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1961 елның 24 августында Зур Чиркли авылының Салиховлар гаиләсе әтиебез Саид һәм әниебез Разиянең 5нче балалары булып кызлары Наилә дөньяга туа. Шук һәм шаян бала 1968 елны мәктәп бузагасын атлап кереп, 10 еллык укуын 1978 елда тәмамлый һәм Ульяновск шәһәренең китап техникумында товаровед һөнәрен үзләштерә. Яңа гына кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын Николаевка эшчеләр поселогында сатучы булып башлап җибәреп, 2 ел шунда хезмәт итә. 1981 елны гаиләбез күген кара болыт каплап, әтиебез Саидны мәңгелек дөньяга тартып алды. 6 бала әниебез кочагында калып, олы югалту кичердек. Ләкин әниебез бар баласын да аякка бастырып, укытып, башлы күзле итеп, олы тормыш юлына бастырырга көч тапты. Шуның өчен без мең рәхмәтле булып аңа яшибез. 1987 елны булачак тормыш иптәшен Аблязов Үмәрне очратып, кадерлебез кияүгә чыга. Күркәм мәхәббәттә 2 татлы балалары, уллары Ринат һәм кызлары Зөлфия да туалар. Бүгенге көндә инде аларның гаиләләрен тулыландырып, кияүләре Расим, оныклары Илнар һәм Лианалары бар. Кадерлебез бүгенге көндә лаеклы ялда булса да бер генә дә тик тормый. Аеруча тәмле ризыклар пешереп, кунаклар каршыларга ярата. Зур бакчасында төрле җиләк яшелчәләр үстерә. Йорт тулы тавык, үрдәк, казлар асрый. Шул вакытта ул 5 вакыт намазын калдырмый укырга да мөмкинлек таба. Вакыт билгеле бер урында басып тормый. Якын кешебезне югалтулар аркылы да үткәрде. Олы гаиләбездә өлкән абыебыз Равил да, абыебыз Юсуп та бу якты дөнья белән хушлашып китүләренә карамастан мәңгелек безнең хәтердә калачаклар. Бүгенге көндә без 4 апа-сиңел бер-беребез өчен терәк һәм кирәк булып торабыз. Әниебез урынына калган Румия апабыз безнең өчен олы хөрмәткә лаек кеше. Аңа һәр вакыт кунакка йөреп торабыз. Хадиша апабыз да ерак түгел Евлашева бистәсендә яши. Һәм иң кече сеңлесе мин Сания аз гына ераграк Сызрань шәһәрендә гомер кичерәм. Аллага шөкер, безгә дә бик еш кунакка килеп, барыбыз да йөрешәбез. Барлык мәҗлесләр, бәйрәмнәр дә безнең бердәм һәм бергә уза. Наиләбез арабызда иң актив кешебез. Авыл мәчетенә дә һәр чак ярдәм итәргә ашкынып тора. Һәр мәҗлесләрдә пешекче ролен үз өстенә ала. Бездән дә бәхетлерәк кешеләр бу дөньяда юктыр дим мин. 4 апа-сиңел бергә үсеп, гомер барышында нык терәк булып яшибез без бу дөньяда. Әти-әниемә безне шулай бер-беребезгә бүләк иткәннәре өчен олы рәхмәт әйтәбез. Апа-сеңелем дә бик матур хылыклы хатын-кызлар. Алар барысы да бик тырыш. Юбиляршыбыз кадерле хатын да, газиз әни дә булып яши белде. Без анарга чын күңелдән бәхет телисебез килә. Гел уңышлар гына аны юлларында көтсен. Һәр вакыт күк йөзе аяз булсын, яннарында дошманнары йөрмәсен. Бер туган апа-сеңелем, җитте синең бәйрәмең. Шушы көндә бүләк итәбез олы теләк бәйләмен. Беренчедән, рәхмәт сиңа, гел яныбызда булганга, бер кайчан гаеп эзләми һәр вакыт аңлаганга. Безнең өчен син иң якын, иң хөрмәтле кешедер. Белмим, бу дөньяда икән туганнарсыз ни эшлидер. Шөкер Раббым, син бар бездә, туя алмыйм шатланып. Бүген менә бәйрәмеңдә йөримен канатланып. Котлы булсын, матур булсын синең туган көннәрең. Бездән бүләккә матур җыр кабул иткән мәлләрең. Хөрмәтле Наилә Саидовна, юбилейлы гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Alğanısın batırlıq
әннейден жиғанысың собырлық, тырырсың, оңғанысың, әр яқылақ болғанысың, сиңа қарап қайрәніп қаларлық. Дүнияға нұр тулыған, дүнияға жыр тулыған, туғаныбыз бізінің сен туғаш. Әйтәлі рәхәт дип, яшәуі бәхет дип, яннарында сенің біз булғаш. Сылынмасын бізінің құралар, өмір көп мәгіне өтсе де, яшә батыр болып, яшә матур болып, яшің нишелерге жетсе де. Дүнияға нұр тулыған, дүнияға жыр тулыған, туғаныбыз бізінің сен туғаш. Әйтәлі рәхәт дип, яшәуі бәхет дип, яннарында сенің біз булғаш. Бәйрәміңні бүгін құтларға, жиылышып келдік яныңа. Нигене болмасын дейіш біз әр вақыт, біз туғандар болып қаларға. Дүнияға нұр тулыған, дүнияға жыр тулыған, туғаныбыз бізінің сен туғаш. Әйтәлі рәхәт дип, яшәуі бәхет дип, яннарында сенің біз булғаш. Дүнияға нұр тулыған, дүнияға жыр тулыған, туғаныбыз бізінің сен туғаш. Әйтәлі рәхәт дип, яшәуі бәхет дип, яннарында сенің біз булғаш. Яннарында сенің біз булғаш. Әйтәлі рәхәт дип, яшәуі бәхет дип, яннарында сенің біз булғаш.